Қайырлы күн, исәміз құрметті коллегалар. Біз Ғабдулла Кариев исеміндегі театрда Матурлық спектаклінің премьерасына бағышталған матбуғат ұшырашуын баштап жіберебіз. Һәм біздің бүгінгі қонақлар. Ғабдулла Кариев исеміндегі Қозан Татар дәулет Яш театры директоры Луиза Шарова, Матурлық спектаклінің режиссері Егор Чернышов, драматург Матурлық спектаклінің инсценировка авторы Булат Минкин һәм Татарстанның атказанган артисты Фирүзә Зиннатуллина. Луиза, ең бірінші болып сөз сізге не үшін нәқ міне Әмирхан Енеки яңа елның оқтық премьерасы ма бұл һәм тиздән бетінде яңа еллар җитә, һәр вакытта да иң актуаль сорау сезнең репертуарда, сезнең афишада нәрсәләр күрергә булачак әлеге ел ахырына кадәр. Хәерле көн барыгызга да. Мин иң беренче чиратта башлыйсым килә күңелле яңалыктан. Кичә кич белән без 7 көн дәвамында безнең театр мәйданында һәм Казан Татарстан театрлары мәйданында барган һөнәр фестиваленең чираттагысын 15-сен яптык. Һәм ябылу тантанасы вакытында безгә Әрликин фестиваленнән бик күңелле хәбәр килеп төште. 121 театр һәм Россия күләмендәге 121 театр һәм 150 спектакль арасыннан без Әрликин фестиваленең 2024 ел номинантлары исемлегенә кергәнбез. Без һәм Рус Тюзы, Людмила һәм Руслан дигән спектакльләре белән бик сөенәбез. Ике Тюзның да бу иң мәртәбәле балалар фестивалендә булуы ул безнең өчен зур горурлык. Яңа ел спектакльләре дә бара. Яңа ел спектакльләренә әзерлек белән бергә премьерага әзерлек дә бара. Һәм инде афиша репертуарга килгән вакытта ни өчен Әмирхан Енеки? Бәлки шундый сораулар туарга мөмкиндер. Соңгы арада Енеки инде күп яңгырады. Фильмнарда спектакль яңарак кына әле менә шулай ук Гөлназ Минкина тарафыннан сәхнәләштерелде. Без Енекигә инде моннан 2 ел элек үк орынырга кыймыйчарак кына йөри идек. Бик ырынасыбыз килеп йөри идек. Нәкъ менә бу аның иң матур хикәяләренә һәм әйтелмәгән васыяткә. Нигәдер менә хәзер аны тамашачы үзе әйтер, нигәдер менә безнең шушы гади булмаган, катлаулы һәм шул ук вакытта ниндидер алдыбызга зур сораулар куйган заманда Енекинең мәңгелек кыйммәтләр белән өйрәтелгән дөньясы һәм матурлык турында сөйләшү никтер безгә бүген кирәк кебек тоелды. Балалар театры, яшьләр театры буларак иң беренче чиратта балаларга гына да түгел, гаиләләргә кирәк дип уйлыйм мин, чөнки әти-әни баланы театрга җитәкләп алып килмәсә, бала үзеннән үзе генә ул анда бармый, нәрсә генә дисәк тә. Һәм менә бу премьерадан кайтканнан соң әтисе белән әнисе әби-бабалары турында һәм гомумән безнең югалта барган, кадере кимиерәк барган дөньябыз турында сөйләшсә, ул бәлки безнең ниндидер өзелеп бетмәгән җепләребезне ялгарга мөмкинлек бирер иде. Рәхмәт, Луиза, һәм шулай ук кайсы көнне премьера буласын да әйтеп узсаң. Без сезне 15-16 көнне көтеп калабыз. Афишада, сайтта, социаль челтәрләрдә бөтен информация да бар, мәгълүматлар бар. Һәм инде бик телибез шулай ук журналистларның безгә хәер-хаклы булып бу мәгълүматны таратуда да ярдәм итүләренә. Рахмет, Луиза. Егор, слово вам. Расскажите, пожалуйста, как собирали материал? Все-таки материал такой специфический. И как вообще его оцениваете? Микрофон. Как оцениваете этот материал и вот в чем, на ваш взгляд, его специфика, особенность? Вы как режиссер что донесете непосредственно до зрителей? Ну, смотрите, я как-то сразу для себя понял, что это очень важная для города, очень важная история, очень больная тема уходящей культуры, тема того, что молодые забывают язык, отрываются от национальных корней. Это как-то для меня сразу стало понятно. Вот, а дальше уже вокруг непосредственно самого монолога, вот, который замечательно
произнесет со сцены Фируза Апа уже буквально через 10 дней. Вот, вокруг этого монолога уже собирался весь остальной сюжет. Это был, ну, я не скажу, что это было прям очень сложно, но это было так достаточно интересно, продуктивно. Вот, ну вот как-то вот так вот. Сначала нашли, сформулировали для себя тему с Булатом, а потом вокруг этой темы уже собирали сюжетные линии. Ну и тут такая история, что во многом сюжет, как бы, то есть процентов, наверное, на 40, на 50, это сюжет, который мы сочинили уже вокруг монолога, сочинили самостоятельно. Ну вот как-то так. То есть сюжетная линия, она, так скажем, не авторская. Почему нет? Там есть мотивы, которые дополняют ту авторскую сюжетную линию, которая есть у самого Яники. То есть там есть просто, мы дополняем сюжет своими мотивами. Мында өстәмә кертеп әйтәсем килә, менә без яңарак кына Кореев театрында Караш инсценировка мәктәбен төгәлләдек һәм сайладык җиңүчеләрне. Һәм менә нәрсәсе белән дә бу мәктәп безнең өчен файдалы булды һәм карарга килгән, сайларга килгән тамашачы өчен дә, анда журналистлар да бар иде арада. Ниһаять, сәхнә өчен куелган әсәрнең ул нәкъ менә шул Әмирхан Еникимов, Гаяз Исхакыймов, кем булса да язган гына рәвештәге менә шул хикәяне алдың да, вот менә копипаст ясап шулай итеп куеп булмый икәнлеген аңладылар бик күбесе. Һәм инсценировка эшләгән вакытта менә Булат Минкин миңа алдашырга рөхсәт итмәс. Инсценировка эшләгән вакытта кайбер проза әсәрләре алар гомумән теге ачыктан-ачык конфликтка корылмаган була. Сәхнә әсәренең үзенең драматургияның үзенең кануннары бар. Конфликт дигән очракта бу әдәби термин турында сүз бара, ниндидер башка әйбер турында сүз бармый. Һәм драматургия кануннары буенча яраштырып эшләгән текстка бездә гел кизәнергә бик яраталар. Булар кире язганнар, үзгәрткәннәр диеп. Ләкин без прозага алынабыз икән, без инде һәрвакытта да аңларга тиешбез. Без аны ниндидер экспонат кебек итеп сәхнәгә кертеп утыртып, менә бу китап эчендә, Еники, менә бу китап эчендә мәсәлән, без Рөстәм маҗараларын сәхнәләштергән вакытта менә монда Гадел Кутуй дип алай иттереп эш итә алмыйбыз. Һәм монда миңа шәхсән үземә, филолог буларак бәяләгән вакытта да, минем үземә чынлап торып бик кадерле булды Булатның сүзләре, ул Булат Минкинның сүзләре, ул иң беренче вариантларын эшләгән вакытта драматург хезмәте ул шундый неблагодарный хезмәт дип әйтим инде, 5-шәр, 6-шәр, 7-шәр, 8-шәр вариант язалар алар режиссер белән. Драфт дип атала инде ул. Аннан соң инде ул режиссер белән куеп бетергән вакытта белмим, нинди ничәнче вариант булып бетәдер. Миңа бик ошады Булатның сүзләре, ул килде дә бер очрашуда әйтә, бу минем үземнең гаиләмне, балаларыма һәм гомумән гаилә эчендәге кыйммәтләргә мөнәсәбәтемне үзгәртә торган әсәр булды, бик кадерле булды диеп. Менә бу сүзләр булгачтын, ул инде барыбызга да кадерле. Олайса, Булатка сүз бирергә вакыт итегез әле. Менә Әмирхан Еникинең 2 әсәре. Берсе әйтелмәгән васыят, икенчесе Матурлык. Ни өчен сез әйтелмәгән васыят әсәре буенча Матурлык спектакле куясыз? Чөнки әйтелмәгән васыят безнең жанр булып калды ул. Матурлык, ул менә матурлык безнең үткән матурлык һәм аның кадере бетә бара, шуңа күрә менә бу чыннан да матур әйбер һәм ул матур әйбер югалып бара. Шуның өчен без менә шундый исем калдырдык монда. Ну, төп герой бит инде һәр хәлдә ак әби була, аңлавымча, менә ул бит инде күпмедер дәрәҗәдә тамашачыны бутый. Мәсәлән, татар әдәбиятын укыган кеше Еникинең бу 2 әсәре тип кайсы әсәргә барган, бераз гына бәлки ул матурлыкны күрәсе килеп бара. Тамашачы уйларга да тиештер бит дип уйлыйм мин. Шуның өчен эшләнгән иде. Без бит хәтта пиар кампанияны башлаган вакытта шундый ход ясаган идек. Без сезне бутарга тели дип уйлыйсызмы? Юк, без сезне бутарга теләмибез. Киресенчә, Еники дөньясына тирәнрәк күмелергә, чөнки чынлап торып, менә бу матурлык дигән төшенчәне гомуми төшенчә итеп чыгарасы килде. Ул аның бөтен иҗатына кагыла, ул аның бер хикәясенә генә кагылмый, әйтелмәгән васыят әсәренә генә дә кагылмый. Бөтен аның истәлекләрен менә Булат укып чыкты, бөтен язган көндәлекләрен укып чыкты, матур дөнья. Булат, алайса кайсы тема үзәккә чыгарылды әлеге
спектакльда һәм менә әйтеп киттеләр, спектакльнең берничә варианты языла. Бу очракта ничә вариант язылды һәм ничәнчесе инде сәхнәдә булачак. Дөресен генә әйткәндә аны мин белмим уже ничәнче вариант анда хәзер, белмим. То есть, Белмим санап булмый. ну, ким 10-15 дигәндә, ме булсын. 10-15, 20, 10-15 30. әле һаман да үзгәрүләр бара, шуңа күрә әйбер. Бу шундый процесс, моңа как бы ияләшергә кирәк. Гомумән драматург шундый түземлек булырга кирәк. Драматург табылырга тиеш. Түземлек булмаса, син ну бу өлкәдә просто эшләй алмыйсың, шуңа күрә. Һәм инде монда бар режиссер алып бара бөтен эшне. Шуңа күрә ул җаваплы. Һәм инде без режиссер Егор профессионал, шуңа күрә мин монда ну как бы без бергә эшләдек тандем белән. Вот шулай. Ә кайсы тема үзәккә чыгарылды? Үзәккән шул нигез тамырларыбыз бетү турында әйе. Шул чыкты безнең. Димәк, тагын бетәбез, юкка чыгабыз, я булмаса кирсенчәме? Бу юлы плакат коймыйбыз. Юк, бетмәйбез, анда әйбер бар. Теге ничектер. Күрешез үзегез. Менә һәрвакытта да киләсез диме теге ниндидер үзенчәлекне белү теләге бар, ләкин ахырда барыбер әйтмисез теге ниндидер калдырасыз Интрига барыгызда. калдырасыз. Безнең журналистларга һәрхәлдә бераз гына конкретлык кирәк. Менә сезнең спектакльгә кешеләрне чакырып теге кызык булачак килегез дип язу өчен ярый. Алайса Фирүзә апага сорау биреп карыйм. Беренчедән, Ак әби ул бит инде бик карт, шундый олы яшьтәге ак яулык япкан. Менә Фирүзә апага караганда бер дә андый образ тумый дисәм дә, бәлки теге сәхнәдә күргәч ул башка төрледер һәм аның монологы турында бик күп сүз барды. Менә сезгә хәтле сөйләгән спикерларда Фирүзә апа, бәлки монолог һәм менә шушы образ хакында бераз гына Ак әби турында. Һәр вакытта да менә әгәр дә артистка менә шундый роль эләгә икән тормышында, ул бик бәхетле була инде. Менә мин үз-үземне шуның хәтле бәхетле итеп саныйм. Миңа Егор менә шундый роль тапшырган икән. Мин аны беренчектә урысча әйткәндә, я его не могу подводить, я обязана в этом смысле стараюсь. Рольга керергән вакытта һәрбер артист бит инде роль өстендә эшләгәндә мин әйткәнем бар инде бу әйберләрне. Мин үз-үземне сүтеп яңадан җыям. Шуңа күрә бер ниндидер киеренкелекләр бар инде. Менә әмма дә ләкин мин үз-үземне яшь дип әйтә алмыйм. Миңа инде хәзер 55 яшь. Шуңа күрә оныкларым да бар. Мин үз-үземне әби итеп хис итәм. Шуңа күрә ул минем өчен беренчектә әби диясе килә. бик авыр түгел. Сез алдаланасыз, бу макияж. Булай 55 яшь ул уже ниндидер тормышның нәтиҗәсен ясый торган вакыттыр дип уйлыйм мин бер яктан. Шуңа күрә ул минем өчен дә ниндидер менә әби үзенең тормышына ниндидер нәтиҗә ясаган шикелле балаларын ничек тәрбияләгән ул, биргән ул балаларына бөтен әйберне дә бирергә тырышкан. Нәрсә акчасын да җыйганнар инде аларында, кием дә киендерергә тырышканнар, укысыннар дип мәктәптә укытканнан, аннан соң шәһәргә җибәргәннәр бит инде. Җыламыйча гына калмаганнардыр инде, җылаганнардыр да. Әмма дә ләкин балалар үссеннәр, балалар алга барсыннар. Менә тормыш бит ул авылда гына терәлеп калмый. 60-нчы елларда, 70-нчы елларда бигрәк тә инде анда бит инде тырышалар иде. Без үзебез дә шул вакытларда туган кешеләр. Әгәр дә син авылда каласың икән, сине уйлыйлар иде, бу бер нәрсә дә булдыра алмый дип. Шәһәргә китәсең икән, укыйсың икән, белем аласың икән, син ниндидер нәтиҗә, әти-әниеңә ниндидер дәрәҗә була инде. Син әгәр дә укыйсың икән, менә без укыган вакытта шулайрак иде. Без мәктәптә укыганда. Шуңа күрә миңа бу спектакльне оешып килә, Аллага шөкер. Читенлекләр бардыр инде бу дөньяда. Без бит инде һәрбер спектакльне үз балабызны тудырган шикелле итеп тудырабыз. Шуңа күрә ул безнең өчен менә хәзер без баланы 9 ай, 9 месяцев ребенка носим в себе, а здесь немножко покороче получается, здесь 2 месяца. И шуңа күрә баланың туарга вакыты җитә уже.
Скоро начнутся схватки, кем айтмышле. Шуңа күрә мы готовимся к этому. Фирүзә апа, менә бу легендар монологтан кечкенә генә өзек бәлки. Дөресен әйткәндә, мин ул монологны менә булай иттереп кенә сөйлисем килми, дөресен әйткәндә. Ул аңлаешлы да булмаячак. Демәк, килеп күрергә кирәк. Аны килеп спектакльне караганнан соң, анда бит мин сразу ул монологны сөйләмим. Анда бит мин аңарга барам. Шуңа күрә ул монологка барып җитәргә кирәк. Аны булай сүз буларак кына мин әйтә алам хәзер, сүз буларак кына. Сүзләрне әйтә алам мин. Әмма дә ләкин күрәсем килә сезне безнең театрда. Тулайым спектакльне карасагыз иде. Һәм ул монологка барганчы, менә Фирүзә апаның сүзләрен җөпләп әйтәсем килә. Ул монологка барганчы без Еники әсәрләрендә һәм аның мотивлары буенча анда өстәлгән геройлар һәм аларның үзара мөнәсәбәтләре күзәтә, психологик үзгәрешләрен, аларның ничек иттереп нәрсәнедер аңлауларын, нәрсәгәдер килүләрен, яки киресенчә ниндидер хәл иткеч кискен вакыйгалар булганда да бер нәрсәгә дә, бер нинди аңлауга да, осознаниягә да килә алмауларын да күзәтәбез. Һәм менә шуларны кичмичә торып, Акъәбинең сүзләрен ишетү, ул чынлап та теге коры сүз генә булып яңгырарга мөмкин, ә инде спектакль барышында аның ул сүзләре ахырда бик үзәк өзгеч яңгырый чынлыкта. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Хәерле көн, Гөлүзия Ибраһимова, Татар-информ. Сәхнәдә тагын кемнәрне күреп булачак? Һич югы ничә артист чыгачак? Сколько будет артистов, какой состав? Хотел подробно написать, кого А сколько у нас их в итоге? 10? Да, 10, да. 10 будет персонажей. Понятно, что история рассказывается через детей, то есть там 2 семьи, в каждой семье, да, в каждой семье по двое, плюс история КВИ, плюс история, как это называется, невестка, да? Невестка, да. Да, плюс история невестки, это, да. Вот, жена старшего сына, который погиб на войне, плюс она вот включена, плюс друзья и родственники. Ну, да, как-то вот так. Гомумән теге материал җыгында, анда Еникегә гына без нигезләнмәдек, анда гомумән референслар җыеп бардык без. Шуңа күрә анда 2 яңа персонаж була. Вот, но алар, как бы бик ничек дип әйтим, бик кирәкле анда. Безгә ул 2 персонаж җитмәй иде анда. Шул. Катнашачаклар һәм өлкән һәм урта буын артистлар һәм яшьләрдә. Әле театрыбызга яңа гына алынган, быел гына килгән актерлар да бар араларын. Эльдар Гатауллин, менә яңа килгәннәре арасында Фәнис өлкәннәрдән. Әйдәгез, 4-не әйтәм. Фәнис Кәлимуллин өлкәнрәкләрдән, Эльдар Гатауллин яшьрәкләрдән. Һәм инде театрга быел яңа килгән артистлар арасыннан Айрат Шәмс белән Инсаф Хәләүтдинов. Рәхмәт. Тагын сораулар, хөрмәтле коллегалар, булса рәхим итегез. Референслар дидегез. Анда ниндидер башка авторларның әсәрләре дә теге бераз кергән дип аңларгам. Юк, башка авторлар юк. Бар тик Енекиләр буенча. Еники. Бер ниндидер буталчык. Ул дөресен әйткән вакытта, монда сөйләгән вакытта чынлап та буталчык булып күренергә мөмкин, чөнки безнең бит инде башыбызда менә утырган Еники әсәре бар, урнашкан. Һәм без ул әсәрне ничектер үзебезнең көзгебездә ничек күрәбез, шулай итеп күрергә теләгебез булырга мөмкин. Ләкин сәхнә кануннары һәм спектакль кануннары алар буенча монда бер нинди дә куркыныч әйбер дә юк, монда бер нинди дә искитәрлек әйбер дә юк. Драматургик кануннар буенча миңа калса нәкъ менә Еникине әзерләгән вакытта бик сорала бу заманга якын айтудан, бүгенге күзлектән, бүгенге фокустан карауда һәм үзебез өчен дә яңадан кичерү, аның
әсәрдә куйган төп сорауларын, төп проблематиканы аларга җавап эзләү. Театр бит ул ничек дип әйтим инде, турыдан-туры менә болай булырга тиеш дигән җавап кую вазифасы ул түгел театрның. Театрның нәрсә генә булса да, без театрга чынлап та бик этик, ниндидер моралистик кысалар куярга тырышабыз, ләкин сәхнәдә барган әсәрнең безгә ни дәрәҗәдә тәэсир итүе һәм безнең яраларыбызны актаруы, безнең эчебездә кайнап йөргән сорауларны бүтән актуальлеге белән каршыбызда куюымы, ул хисләр уятырга, кичерешләрне тагын да ныграк кайнатырга һәм безгә инде урамга чыккачтан шул сорауларыбызга җавап эзләргә булышырга ярдәм итә. Зур рәхмәт, алайса Луиза, тагын бер сорау бирәм. Ел ахырына якынлашса да сезон әле дәвам итә. Сезнең театрда тагын әле нинди премьералар көтелә? Без сезон ахырына бу премьерабызны эшләп чыксак инде бик бәхетле булабыз. Тагын яңаларны быел эшләмибез. Премьера дип әйтергә була яңа елныкын инде. Мин барыгызны да чакырып калам менә 15-сендә һәм 16-сында. Еники буенча премьерага, аннан соң безнең башланачак яңа ел финишы. Ул безнең һәр вакытта да көнгә 2 спектакль белән бара. Сәхнәгә куя быелгы яңа ел тамашасын Көлсылу һәм яңа ел әкияте дип атала ул. Сәхнәгә куя Эльдар Гатауллин, үзе безнең театрның режиссеры, һәм анда берничә состав белән бүтән яңа ел көннәре һәм әле гыйнварның беренче көннәрендә балалар белән, гаилә белән килеп, рәхәтләнеп, ял итеп, интерактив тамашада катнашып кайтырга мөмкин. Кыш бабайдан бүләкләр, күчтәнәчләр алып, фотоларга төшеп рәхәтләнеп. Һәм безнең яңа ел инде ул гадәттә шундый яшьләрчә драйв белән, үзенчәлек белән әле бик сөендереп киттеләр. Менә безнең Вахитов районы җитәкчелеге килгән иде берничә көнлек кенә. Кариев театрындагы яңа елга без һәр вакыт алып барырга яратабыз. Сезнең яңа елларыгыз шундый бик дәртле була дип. Менә көтеп калабыз сезне, килегез, рәхмәт. Луиза, менә әйттең, Таңсылу һәм яңа ел әкияте ул нинди яшьтәге балалар өчен курылган? Иң бәләкәйләр, без инде 3+ дигән маркировкабыз юк бит инде безнең 0+ бәбиләрне алып килсәләр, аларга кыенрак була инде, конечно. Но 3+тан соң килергә мөмкин. Һәм интерактив була дидең менә шушы яңа ел әкияте форматында, Ягъни балалар Шыршы үзләре тирәсендә. катнашалар да, табышмаклар да чишәләр, җырлыйлар да, бииләр дә, тәннәрен дә язалар, күңелләрен дә күтәрәләр. Кесеннән башлана бу спектакльләр. 21-ннән безнең яңа ел спектакльләре, ләкин безнең гыйнвар ахырына кадәр инде нигездә сатылып беткән. Шуңа күрә гыйнвар ахырына дим, декабрь ахырына кадәр сатылып беткән, гыйнвар башындагыларны әле менә хәзер алырга була. Демәк, гыйнвар каникулларында әле бар мөмкинлегенә иясез. Гыйнвар каникулларын без гадәттә ничек иттереп эшлибез? Безнең анда берничә көн яңа ел спектакле дә булачак, 3-сенә кадәр. Аннан соң безнең инде бик кадерле яраткан, бик күп фестивальләрдә катнашкан һәм үзен танытып өлгергән Камыр Батыр спектакле ул шулай ук гаилә белән килеп карау һәм балалар өчен тәгаенләнгән. Һәм моннан тыш безнең комедиялар кич белән килеп, әле өлкәннәр дә күңел ачып, гаилә белән күңел ачып, рәхәтләнеп, ял итеп, җаннары белән ял итеп кайта торган спектакльләр бездә бар, кичке форматта, көндезге форматта. Афишага игътибар итегез һәм билетларны сайтта сатып алырга мөмкин. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, безнең бераз гына әле вакытыбыз бар. Сорауларыгызны биреп кала аласыз. Бик сораулар юк бугай, чөнки бик аз сөйләдегез. Бәлки шуңа күрәдер, алайса 15-16 декабрь көнне Габдулла Кариев исемендәге театрга барып, әлеге тамашаны иң беренче чиратта карарга кирәк. Һәм миңа калса аннарысын әле бәлки яңадан фикер алышлар булыр.
Біз бик қуанабыз гына фикер алышулар булган вакытта театрда нәкъ менә шушы дискуссион форматта эшли. Безнең гадәттә студентлар килгән вакытта театр юнәлешендәге һәм Казан Федераль университетының филология юнәлешендәге студентлар килгән вакытта без һәрвакытта сөйләшәбез һәм әле менә драматург, режиссер белән безнең очрашу да булыр дип тора. Һәрвакыт кире килгән фикерләргә, яңадан безгә кайткан кайтавазларга без бик рәхмәтле. Бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Өр-яңа спектакльдә күрешкәнчә кадәр.